Меніңше, быйылғы фестиваль башка фестивальләрдән айырылып тора, аның үз үзенчәлеге бар. Беренче чиратта без быел мәҗбүри рәвештә үзебезнең Татарстан театрлары белән шикләндердек үзебезнең программаны. Читтән кунакларны чакырмадык, чөнки ковид заманалары бик күп кыенлыклар булырга мөмкин. Безгә рөхсәт бирмәсләре министерство тарафыннан. Шуңа күрә без менә Татарстан театрларына җыйдык бу афишага. Иң беренче фестиваль һөнәр шулай узды заманында 2009 елда һәм менә быелгы фестиваль, 12нче фестиваль Татарстан театрларына читтән беркемне чакырмадык. Бу беренче үзенчәлек һәм минемчә бу фестивальгә нәрсә бирде? Без күрдек, менә без коллегалар белән, хезмәттәшләр белән күрдек, ничек үзгәрде безнең Татарстанда театраль культурасы. Һәм нинди үсеш, нинди үзгәреш бар безнең театрларда бара. Беренче чиратта, әлбәттә, фестивальнең хуҗасы Кариев театры, икенчедән, әлбәттә, Минзәлә театры, Буа театры, Рус тузы һәм башкалар үзенең бөтенләй бик нык үзгәргән театраль телен күрсәттеләр. Менә яшь режиссер аркасында Бөгелмә театры, менә Бөгелмә театры турында бик нык үзгәргән театраль теле, гомумән стиле, башкаралар ничек хәзер артистлар үз рольләрен, ничек режиссерлар пьеса белән шөгыльләнәләр, нинди мөнәсәбәткә ияләр менә шушы пьесаны куйганда пьеса белән. Чөнки һәрбер пьеса ул бит режиссерның эшеннән килә, ул бит үз карашын, аңлагыз, менә ул аңа ниндидер сюжет бик кызык дип тоела, ләкин ул шушы сюжет аркылы бөтен дөньяга үз карашын белдерә шулай итеп. Анда беренче план бар, беренче план ул сюжет белән бәйле, ләкин икенче планнар бар, өченче планнар бар. Менә шушы планнарга бик бай быелгы фестиваль, спектакльләргә бай. Ул әлбәттә безнең өчен, татар театры өчен чынлап та ниндидер зур казаныш. Яшь режиссерларга нидер теләкләрегез икенче елларга, киләчәккә? Минем режиссерларга бернинди тәкъдимнәр, бернинди ниләр юк. Мин театрларга шундый бер тәкъдим дә түгел, ул васыятым да түгел дә, ничек шундый бер теге послание инде, ничек була ул татарча. Шундый бер теләк ул бик теге, бик шундый бик гади сүз. Ярый, теләк булсын. Менә тиздән шушы Бердәм Россия белән бирелгән акчалар бетәчәк алар. Ул программа ябылачак дип уйлыйм мин. Әлбәттә, хәзер бара, киләсе елга бирерләр акчаларны, бәлки 22нче елга да бирерләр, ләкин берничә елдан соң ул программа әлбәттә туктый. Башка программалар булачактыр, шуңа ышанып калырбыз, ләкин менә шундый яшь режиссерларны чакыру мөмкинлеге шушы акча белән бәйле. Ләкин ул бик театрны бик яхшылыкка, нурга илтте менә шушы программасы. Һәм шушы яшь режиссерлар. Әлбәттә, хаталар да булды, әлбәттә, уңышсыз спектакльләр дә булган. Чөнки театр ул бит тере организм. Монда гел алтын күкәй салып булмый. Кайбер спектакльләр көн кадагына киләләр, туры киләләр, алар шулап та ниндидер зур игътибарга ия булалар. Кайбер спектакльләр узып китәләр, бернинди резонанс тудырмыйча. Шуңа күрә, минемчә кирәк барыбер менә акчаларны, бюджетларны эзләп, барыбер менә шушы эшне, бу иҗатташлыкны, менә шушы дуслыкны яшь режиссер белән калдырмыйча, аларны барыбер чакырырга. Чөнки мин бик куркам. Ярый, башкалар үзләре хәл итсеннәр, менә татар театрларында, татар театрлары мине борчый беренче чиратта, һәм мин бик куркам, менә шушы программа беткәннән соң алар шулай ук бер режиссерларны,
якын арадан якын булган шәһәрләрдән булган театрда эшләгән режиссерлар гына куярлар спектакльләрне. Мин аннан бик куркам менә шушы нәрсәдән. Чынлап та. Чөнки күренеп тора менә күзгә бәрә ничек театрлар үзгәрде яхшы якка менә дә эстетик ягыннан, этик ягыннан нинди темалар күтәрелә, нинди формада ул тема күтәрелә, ничек артистлар үсә. Без ихлас булырга тиеш, без бер-беребезне алдамаска тиеш. Безнең татар режиссерлары чынлап та зур сыйфатлы, ниндидер теге чынлап та табышлы, бик теге уңышлы һәм заманча фикерли торган режиссерлар бик аз. Театрлар күбрәк безнең. Режиссерлар саны театр саныннан кимрәк. Без аны аңларга тиеш. Хәзерге вакытта без башка төбәкләрдән, башка шәһәрләрдән, башка милләттән режиссерларны чакырырга тиешбез. Монда бернинди ни юк. Мин аны әйтмәсәм, кем әйтер? Без ничектер, менә бу да режиссер, безнең бу да режиссер. Ләкин карыйсың менә шушы Дмитрий Акриш, Петр Норец, Екатерина Гороховская, Сайжин Жамбаловаларга карыйсың да аңлыйсың. Ну, кая инде безнең режиссерларга шундый биеклектә, шундый, мен әйтмим бөтен режиссер, әлбәттә бар безнең берничә чынлап та зур режиссер. Яшь булса да. Кемдер яшь, кемдер инде өлкән яшендә, ләкин алар барыбер бөтен театрларда куя алмыйлар спектакльләрне. Шуңа күрә чакырырга кирәк. Яшьләрне чакырырга кирәк. Чөнки яшь кеше ул аның дөньяга карашы бөтенләй башка. Ул үзем белән ниндидер теге яңа эстетиканы түгел, ул ниндидер яңа этиканы алып килә театр сәхнәсенә. Менә шул. Мин бик куркам. Ләкин каядыр теге бар минем теге өметем бар, чөнки хәзер безнең татар театрлары бөтен җирдә, лонгlistlарда, номинацияларда, төрле фестивальләрдә катнашалар. Төрле кеше килә, мактый аларны, язалар. Мәскәү дәрәҗәсендә, Питер дәрәҗәсендә алар турында газетларда, журналларда, сайтларда язалар һәм менә шушы дан дигән сүз ул әлбәттә бик кадерле театр кешеләре өчен. Һәм алар, мин уйлыйм, аның белән саубуллашырга бик үк әзер түгел. Әлбәттә, беренче менә шушы программа беткәч, Бердәм Россиянең программа беткәч, беренче 1-2 ел әлбәттә бик катлаулы булачак театрлар өчен.